Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина. Исәнмесез? Юла үтәлсә, уңыш булмый калмас. Азнакайлар язгы чәчүгә кереште. Урсалтауда фестивале талантлар үстерә. COVID-19-га каршы көрәш дәвам итә. Узган тәүлектә Татарстанда 30 COVID-19 очрагы теркәлгән. Барысы да контактлы. Бу хакта Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. 19 кеше хастаханәгә урнаштырылды, 11 кеше өйдә дәвалана дип хәбәр ителә. 30 очракның 17се Казанда, 7се Яршаллыда, Әлки һәм Минзәлә районында 2 пациент теркәлгән, Яшелүзән һәм Питрәч районында 1. Барлыгы коронавирус инфекциясын 20,098 татарстанлы йоктырган, 17,021 кеше инде савыккан. Прививка ясау кампаниясе башланганнан бирле 204,896 татарстанлы вакциналаштырылган. Аларның 122,083-е препаратның икенче дозасын алган. Әлмәт районында коронавируска каршы 11 меңнән артык кеше прививка ясаткан. Үзәк район хастаханәсендә вакцинациянең беренче этабын Роспотребнадзор идарәсе хезмәткәрләре дә үтте. Прививка алдыннан нинди процедуралар үткәрелүе турында безнең төшерү төркеме сөйләячәк. Бүгенге көндә эпидемиологик хәл тотрыклы, ләкин барыбер киеренкелек кала бирә. 2020 елның язы һәм көзе кабатламас өчен үз сәламәтлегенә бүген кайгыртырга кирәк. Сотрудники службы Роспотребнадзора Россия кулланучылар күзәтчелеге идарәсенең хезмәткәрләре дә читтә калмады. Без дә коронавирус инфекциясенә каршы прививка ясыйбыз. Моннан тыш без Новосибирск өлкәсенең Эпивак корона вакцинасы буенча клиник сынауның 3 этабында катнаштык. Без башкаларга караганда бигрәк тә вакцинациялаштыруның мөһимлеген һәм кирәклеген башка чара булмавын аңлыйбыз. Үз сәламәтлегеңне һәм тормышыңны саклап калу өчен һичшиксез прививка ясарга кирәк. Вакцинация ул гади, имин, иң мөһиме авырулардан саклауның нәтиҗәле ысулы. Ул чыннан да авырулардан һәм өзлегүләрдән саклый. Вакцинация авыру кузгатучыга иммунитет формалаштыру өчен табигый саклану механизмнарын активлаштырып, авыруның куркынычын киметә. перед вакцинацией. Вакцинация алдыннан табиб-терапевт карый. Температура, кан басымы, пульс, сатурация үлчәнә, шикаятьләр, авырулар турында сорашу алып барыла. Гражданин нинди дә булса препаратларны кабул итәме һәм нинди дә булса процедуралар узамы икәне ачыклана. Һәм алга таба аңа каршы билгеләр бармы, юкмы икәне билгеләнә. Шуннан соң вакцинация мөмкин. Табиб-терапевт үз бәяләмәсен чыгара һәм гражданин прививка кабинетына үтә һәм вакцинация процедурасы үткәрелә. Исегезгә төшерәбез, Әлмәттә прививканы район үзәк хастаханәсендә 3-нче поликлиникада һәм Татнефть медико-санитария частендә ясарга мөмкин. Моның өчен алдан ук үз экраннарыгызда күргән телефоннар аша язылырга кирәк. Панорама сәүдә үзәгендә эш көннәрендә көндезге 4 сәгатьтән кичке 8-гә кадәр, ял көннәрендә 12-дән 18 сәгатькә кадәр вакцинация узарга була. Үзең белән паспорт, полис һәм СНИЛС булырга тиеш. Азнакай районында 2021 елның чәчү кампаниясенә старт бирелде. Таллы бүләк авылы җирлегендә авыл хуҗалыгы оешмалары җитәкчеләре, җирле үзидарә җитәкчеләре, белгечләр, ветераннар советы механизаторлар белән җыйналып, кыр эшләрен ничек башкарып чыгу хакында сөйләштеләр. Очрашуда Азнакай район башлыгы Марсель Шәйдуллин, Татарстан Республикасы дәүләт депутаты Таһир Хәдиев катнашты. Тулырак Эльмира Шәрифуллина материалында. Быелгы ел үзенчәлекле килә. Кар күп булуына карамастан бик тиз эреп бетә. Дым югала, көннәр санаулы, язгы кыр эшләрен тиз арада төгәлләү күздә тотыла. Хуҗалыкта күп кенә ремонт эшләре башкарылган, ашламалар кайткан, механизаторлар эшкә чыгарга әзер, күңелләре көр. Аксакалларыбызның изге нияте, вәгазе белән ата-бабаларыбыздан килгән йомырка тәгәрәтү йоласы башкарылды. Язгы эшләргә старт бирелде. Язның бер көне елны туйдыра дип юкка гына әйтмәгәннәр. Алга куелган таләпләрне үтәгән чиракта Азнакай үзенең республикада тоткан урынын тәэмин итәчәк, диде Таһир Галимҗанович. Халыкның булай, мин әйтергә, күңеле көр, механизаторлар урыннарда күп кенә ремонт эшләре башкарылган, яңа техникалар алганнар, ашламалар кайткан. Менә хәзер биологик ысул белән, химик ысул белән орлыкларны эшкәртү, аларны саклау буенча алып бара торган эш. Республика күләмендәге авыл хуҗалыгы министрлыгыннан килгән таләпләр, алар барысы да миңа калса урында дөрес итеп кулланыла һәм бүгенге көнне инде без һәрбер агрегатның аның җитештерүчәнлеген дә тәэмин итәргә тиеш һәм якын арада шушы эшләрне башкарып чыгарга кирәк. Чөнки җирдәге дым булганда гына орлык үсә ала. Җирдә дым булса, аны башак бирә ала. Шуның өчен безнең менә бу мәсьәләне районның җитәкчесе Марсель Фарис бик
матур итеп дөрес итеп аңлатты. Миңа калса кешеләр аңладылар. Хәзер инде менә таралдылар һәрберсе үзләренең кырларына. Һәм бик матур итеп эшләүче монда районның тагын бер үзенчәлеге бар. Ул безнең инде ветераннар советы җитәкчесе Миргасим Ильясович Каримов җитәкчелегендә ул инде олылар менә шулай итеп сыйфатны карыйлар. Чәчү генә түгел бит әле. Көн үссен, чабата туссын дип түгел. Аны матур итеп, сыйфатлы итеп башкару ул икмәкнең күләмен һәм сыйфатын билгеләячәк. Район җитәкчесе Марсель Зөфәрович хуҗалыкларда арпа чәчү эшләренең башлануы хакында әйтеп үтте. Язгы кыр эшләрен тиз арада тәмамлау өчен эш вакытын иртәнге 5-тән төнге 11-ләргә кадәр дөрес итеп оештыру хакында ассызыклап үтте. 4 апрель көнне инде без тукландыру эшләрен башлаган идек. Бүгенге көндә менә 70% уҗым культуралары, күп еллыкларны тукландырып бетердек. Менә шушы братна эчендә инде тукландыру эшләрен тамамларга кирәк. Ашламаларыбыз бар. Аны инде тукландырып, хәсилка белән кертеп тормаларга кирәк. Һәм инде бүгенге көндә менә шәшә башларга кирәк. Барлык авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә, барлык үзебезнең белгечләребезгә уңышлар телисе килә. Исән-сау гына язгы кыр эшләрен башлап җибәрдек. Исән-сау гына, матур гына шушы 9 майларга, Алла бирсә, тамамларга яхшы гына еллар килсен, имин еллар килсен, изге айлар, Рамазан айлары. Мәкбәрә барыбызга да исән-сау булырга, матур итеп язгы кыр эшләрен үткәрергә язсын. Исәнлек, саулык телим барыбызга да. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай шәһәрендә югары сыйныф укучылары өчен уку урыннары ярминкәсе булып узды. Бу турыда тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина репортажында. Азнакай шәһәренең халыкны эш белән тәэмин итү үзәге, Мәгариф идарәсе һәм Яшьләр эшләре идарәсе белән берлектә Мәгариф карьера 2021 дип исемләнгән ярминкә үткәрде. 9-11 сыйныф укучылары өчен оештырыла торган мондый чара Азнакайда ел саен уза. Быелгысы исә мәшгульлек үзәге оешуга 30 ел тулу уңаеннан үткәрелде. Ярминкәгә барлыгы 30 урта һәм югары һөнәри белем бирү учреждениесе чакырылган иде. Укучылар алдында Азнакай муниципаль районы башлыгы Шәйдуллин Марсель Зөфәр һәм Татарстан Республикасы дәүләт депутаты Хадиев Тахир Галимҗан чыгыш ясады. Минем теләгем бер. Дөньяда йөзләгән, меңләгән төрле профессия бар. Үзегезнең халәтегезгә, үзегезгә тәңгәл килә торган менә шушы һөнәрләрне сайлап, үзегезнең шушы өлкәдә күңелегезгә якын булып, эшләп, аның рәхәтен күргә язсын. Birinci булырга язсын. Аннан соң бит инде тагын бер әйбер. Әгәр дә сез шушындай дәрәҗәле итеп укып бетереп, шушында кайтасызмы, Мәскәүдә эшлисезме, Азнакайга булышырлык булсын, әти-әниләрегезгә булышлык булсын. Һәм елларыгызга әйтергә спасибо тем нашим преподавателям, которые присутствуют и пригласили нас. Выбор оказался правильным. Килгән кунаклар укучыларга һөнәри юнәлешләр, укырга бирү шартлары турында сөйләделәр. Кызыксынучыларга мәгълүмати буклетлар тапшырылды. Шулай ук укучыларга һөнәри мөмкинлекләрен ачыклау тестлары үткәрелде. Ярминкәдә Актүбә бистәсеннән, авыл һәм шәһәр мәктәпләреннән барлыгы 800 бала катнашты. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Рәис Нәгыймов исемендәге Урсалтауда Бөтен Россия фестиваль конкурсының гала-концерты узды. Быел ул катнашучылар саны буенча рекорд куйды. Анда 800-дән артык кеше катнашты. Гала-концертта чыгыш ясаган иң-иңнәрне Фирая Юнысова да күреп кайтты. Жанлы музыка, тынлы оркестр, яшь йөзләр. Артистларның матур тавышларыннан ул көнне сәхнә арты тынмады. Һәр ел Урсалтауда Бөтен Россия конкурсы йөзләгән балаларны һәм укытучыларны үзенә җыя. Бу чара беренче көннән үк нефтчеләрнең ярдәмен тоя. Катнашучыларның географиясе елдан-ел киңәя бара. Быел конкурс үзенең катнашучылары белән рекордта куйды. 803 кеше үзенең сәләтен сынап карарга теләк белдергән. Татарстанның 15 шәһәреннән, шулай ук Удмуртия, Башкортстаннан да катнашучылар булган. Әйтергә кирәк, безнең конкурс 2013 елдан бирле үткәрелә. Шушы вакыт эчендә без бик күп талантлар ачтык. Алар инде Әлмәт музыка көллиятенә, Казан музыка уку йортларына укырга керделәр. Хәтта консерваторияны тәмамлаучылар да бар.
Безнең конкурс ул шоу гына түгел, ә чын мәгънәсендә җанлы музыка белән үрелеп барган бәйрәм. Быел конкурс Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан уздырылды. Әмма төп максаты музыкант, баянист, Әлмәт шәһәренең беренче музыка мәктәбен җитәкләгән Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Рәис Нәгыймовны искә алу, аның җырларын популярлаштыру. Аңа быел 75 яшь тулган булыр иде. Үтә айлар, үтә зәйлер, суларында йөз алмыйм. Урсалтауда қарлар яуар, барам инде түз алмыйм. Біз бүгінгі концертта шығыш жасауымызға бик ғұрурланабыз. Шундай дәрежелі, бүйік конкурста шығыш жасауымыз біздің үшін бик зур дәреже. Рәхмәт ұйыштырушыларға, бүтін қатнашушыларға да молодцы деп әйтәсем келе. Бик бұлдыралар барсыда. Молодцы. Урсалтауда конкурсы балалар өчен генә түгел, ә укытучылар өчен дә дәрәҗәле фестиваль. Миңа калса бу бик дәрәҗәле фестиваль һәм инде конкурс олы дәрәҗәле, чөнки монда жюри әгъзалары да бик тәҗрибәле, Мәскәүдән чакырылган зауыклы конкурс дип саныйбыз без һәм елда тырышабыз һәм әзерләнәбез бу конкурска. Концертта фортепиано, тынлы уен коралларында уйнаучылар чыгыш ясады. Шулай ук сүз остасы номинациясе дә бар иде. Ул безгә киләчәккә тагын да үсәргә, тагын да үз өстендә эшләргә менә шундый стимул бирә. Кирәк ул бүгенге көндә. Менә шушындый фестивальләр күп кирәк. Бу фестиваль тагын бер кат нефтчеләр төбәгендә Рәис Нәгыймовның лаеклы варислары аз түгеллеген раслады. Бик ошады. Шундый концертлар күбрәк булса, әйбәт булыр иде. Шундый күңелле, матур булды. Укытучыларга рәхмәт әйтәсе килә. Олар балаларны төрле яктан, музыка ягыннан тәрбиялиләр. Фирая Юнусова, Айдар Кабиров, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Әлмәттә спорт үсешенә айрым урын бирелә. Бу юнәлештә Татнефть компаниясе саллы өлешен кертә. Калабызда нефтчеләр ярдәме белән бик күп спорт объектлары булдырылды һәм эшләп килә. Калабызның футбол буенча спорт мәктәбендә начар ишетүчеләр арасында волейбол буенча ачык турнир узды. Анда Татарстанның төрле шәһәрләреннән спортчылар катнашты. Чара Бөтен Россия саңгыраулар җәмгыятенең Татарстан Республикасы бүлеге инициативасы белән оештырылды. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Бөтен Россия Чукраклар җәмгыяте оешуга 95 ел тулу уңаеннан спорт мәктәбендә начар ишетүчеләр өчен волейбол буенча ачык турнир узды. Анда ир-атларда, хатын-кызлар да катнашты. Без бу турнирны 8нче ел рәттән оештырабыз. Элек Казанда гына оештырган идек, хәзер башка зур шәһәрләргә чыгарга булдык. Турнирда 4 хатын-кыз, 6 ир-ат командасыннан барлыгы 80дән артык кеше катнашты. Казаннан күп командалар килделәр. Чукраклар мәктәбеннән, техникумда егетләребез укый, алар аерым команда белән килделәр. Яшел Үзәннән дә кунаклар бар. Әлмәт шәһәреннән 4 команда булып җыелдылар. Волейбол начар ишетүчеләр арасында киң таралган уен. Волейбол уйнаганда уйнаучылар бер-берсенә ярдәм итеп, бер командага тупланып берләшәләр. Бу уен бер механизм булырга өйрәтә. Начар ишетүчеләр чукраклар өчен бу мероприятие бик кирәк. Спорт дуслаштыра, реабилитациянең иң яхшы ысулы булып тора. Спортчылар волейбол белән генә түгел, башка спорт төрләре белән дә шөгыльләнәләр. Безнең шәһәрдә спорт комплекслары күп. Шуңа күрә спорт белән шөгыльләнер өчен киң мөмкинлекләр бар. Без Татарстан буенча начар ишетүчеләр оешмасы Әлмәт районының физик культура һәм спорт идарәсенә шушы мероприятияне үткәргә булышкан өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Тагын да масштаблырак мероприятие үткәрәсе килә. Күбрәк аудитория белән. Безнең электә сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре чикле кешеләр арасында мондый уеннар үткәргән бар иде. Оренбургтан да командалар килгән иде. Былтыр таҗлы вирус аркасында бу чараны уздыра алмадык. Минем сыман начар ишетүчеләр арасында мондый мероприятиелар, фестивальләр үткәргәнгә мин бик шат. Мондый чаралар күбрәк үткәрелүен теләр идем. Үзебезне күрсәтергә, уйнарга мөмкинлек биргән өчен Чукраклар оешмасына рәхмәт. Яхшы ишетүчеләр белән бергә уйныйсы килә, безне тигез күрсеннәр дигән теләк бар. Турнир нәтиҗәләре буенча җиңүчеләргә медальләр һәм кубок бирелде. Асу Амиров, Илгиз Шәрифҗанов, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.